Ялтызай лагері қонақлар қаршылы береді тантаналы түсті 3-ші смена ашылышы. Бұл сменада 320 бала ял ете. Ашылу шарасына мотор концерт программасы да әзірләп өлгіргенлер. Балалар ялы лагерь тұрмышы район жетекшілігінің де har вақыт ихтибар үзәгендә. Пока есть возможности, отдыхайте, дружите, находите себе друзей. И, конечно, я благодарю ваших родителей, что для вас именно они выбирают детские лагеря Заинского муниципального района, а мы с каждым годом будем улучшать и постараемся создавать хорошие условия. Ялтызай жәйгі лагерінде 4 смена эшләячәк. Быел лагерь балаларны кайбер үзгәрешләр белән каршы алган. 10-нчы юбилей сезоны осталар шәһәрчеге дип атала. Шәһәрчек исә төрле төстәге 9 урамга бүленгән. Алар һәр кайсы төрле юнәлештә театраль, музыкаль, әдәби, бию һәм башка юнәлеш буенча үзләрен сынаячак. Ял вакыты биредә һәр вакыт саф һавада оештырыла. Көн дәвамында малай кызлар спорт ярышларында көч сынаша, төрле уен бәйгеләрдә катнаша, бию кичәләрендә күңел ача. Әйдәманнар егет кызларның һәр көнен бәйрәм рухында файдалы итеп уздырырга тырыша. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.